Габдулла Кариев исемендәге Яшь тамашачылар театры Тимур һәм комета дип исемләнгән премьера тәкъдим итә. Спектакль Бердәм Россия партиясенең Театр балаларга федераль проекты кысаларында Россия Федерациясе Хөкүмәте гранты ярдәмендә сәхнәләштерелде. Тамга лабораториясе аша таныш булган Мәскәүдән режиссер Тимур Шәрәфетдинов, рәссам Юлия Ветрова, хореограф Анна Демидова белән берлектә эшләнә торган спектакль. Әсәрнең авторы Полина Коротыч Маленькая ремарка конкурсында Әлеге пьеса белән җиңү яулый. Әсәрнең бер өлеше шигъри формада язылган, ә икенче өлеше прозага күчеп китә. Тәрҗемә иткәндә әсәргә Татарстанның милли колориты, әйтемнәр, халыкчан гыйбарәләр кертелә. Хәзерге мәгълүмат агымында кешеләргә, бигрәк тә балаларга, тормыш нечкәлекләрен тоемлау катлаулы. Җәмгыять ничек тә үз кануннарына буйсындырырга тырыша. Пьесаның төп герое Тимурның бердәнбер теләге, үз җырын башкару. Шул теләкне чынга ашырганда нинди хәлләргә юлыкканы турында әлеге спектакльне карап белеп була. Игътибар итәбез баланс сакларга. Мәсәлән, ул үзебезнең милли классиканы да гәүдәләндерәсебез килә. Шул ук вакытта ниндидер дөнья классикасында булган әсәрләргә дә басым ясарга тырышабыз. Һәм, билгеле инде, бүгенге балалар белән хәзерге заман драматургиясе нинди телдә сөйләшә, менә шуңа игътибар итәбез. Ул әсәрдә бирелгән Вадик, ул безнең шуны матур гына иттереп, үзебезнең милли җирлеккә борылыш алды һәм ул Тимур булып әверелде. Аны режиссер Тимур Шәрәфетдинов куя һәм без исемен сайлаганда бик күп Исемнәрне сайлап чыктык. Бүгенге балалар, малайлар арасында нинди исемнәр популяр? Һәм тукталырга булдык Тимур исеменә. Тимур каршы килмәде.